Быел Спартакиада уеннарында итекле футболда булачагын белгәч, күпләрнең йөрәге җилкенеп куйгандыр. Ни дисәң дә, ир егетләр өчен туп тибеп үскән бала чакларына кайту форсаты бит ул кар өстендә футбол уйнау. Шуңадырмы Мөслимдәге яшьлек спорт комплексына шимбә көнне оешма предприятие командалары белән бергә җанатарлар да күп килгән иде. Ярышларында урамда инде үткәрергә уйладык инде. Шул инде оешмаларга килгәндә бик теләп киләләр. Инде командалар инде барыбер теге әз генә булса да сирәгәйде, инде барып теләп уйнаучылар бар инде. Бәйгедә 9 команда көч сынашты. Беренче булып футбол кырына район эчке эшләр бүлеге һәм үзәк хастаханә спортчылары чыкты. Әйтергә кирәк, уен киеренке барды. Һөҗүмчеләр әледән-әле атакага ташланса да, капкачылар да уяулык күрсәтте. 2 тайм дәвамында бер капкага да туп кермәде. Төп уенда исәп тигез булганлыктан пенальти типтеләр. Анысы да шактый озакка сузылды. Ахыр чиктә хастаханә командасы хокук сакчыларын 1-0 исәбе белән җиңелергә мәҗбүр итте. Күңелле үзе, яшьләр искә төшә. Элек иске паркта футбол площадкасында уйнап үскән вакытлар искә төшә. Шул бик күңелле, авыр инде, привычныйрак залда уйнау рәхәтрәк инде, бусы да бик күңелле бара. Мәктәпләрнең берләштерелгән командасы инженерлык шелтәрләре җәмгыяте спортчыларын тиз чүктерде. Уенның 7 минутында беренче, тагын 2 минуттан икенче тупны керттеләр. Быелгы кышкы Спартакиада уеннарына да өметләр белән киләбез. Һәр вакыт безнең алда бер максат җиңү. Инде мондай беренче тапкыр кышкы Спартакиада итек белән футбол уйнау кебек әйберне күрәбез. Бәләкәй чакта инде безнең авылда уйнаган бар, шуңа күрә минем өчен ят әйбер түгел. Шуңа күрә булдыралган кадәр уйнарга тырышабыз, җиңәргә тырышабыз. 2 уеннан соң футбол кыры бозлавыкка әйләнеп калды. Таеп егылулар, үмәкләшүләрдә булды. Уен никадәр авыр булса да, җиңүгә омтылыш көчле иде. Киеренке бәйгедән соң мәктәпләрнең берләштерелгән командасы беренче урынны яулады, икенче урында район үзәк хастаханәсе, өченчедә район башкарма комитеты командалары. Яшь чагыннан спортны яратадыр инде, вообще футболларны, иләрне. Biraz ayettilarda yaş çağında, savantiylarda, yarışlarda yerden, просто televizyon sportlarını karayın pastayanı. Şoňa elekten kalgan bir türlü hobby bolup turýandyr indi, dürüsüňi aýtkanda. Якшәмбе көнне авыл җирлекләре командалары футбол типте. Уен нәтиҗәләре буенча Түбән Табын авыл җирлеге командасы беренче, Яңавыз спортчылары икенче, Мәтрәйлеләр өченче урынны алды. Бу якшәмбедә хатын-кызлар һәм ир-атлар арасында канат тартышу һәм шорт-трек буенча ярышлар узачак. Эльфинур Нагманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.